урамда bu yurtsız 14 yıldan. Булган аның фатиры. Натан Рахлин урамындагы 3-нче йортта 77 квадрат метрлы иркен торак, әмма көннәрдән бер көнне аңа фатирны бушатырга кушалар. Баксаң, күчмә милекнең яңа хуҗасы барлыкка килгән. Гомер иткән куышының ни рәвешле башта кызы кулына, аннары яңа кешегә күчүен бабай аңламый да калган. Яраткан кызым менә калдырдылар, ятим. Этләр белән дә шулай нетмиләр. Теркәү палатасыннан алынган мәгълүматкә караганда, 2014 елның башында бабай фатирны кызына саткан, әмма ул бер нинди документларга кул куймадым дип бара. Әгәр дә кул куйса, мин аны белерем. Мин кул куймадым. Минем штамп бар. Мин штамп куярым. Шул елның ахырында торакны кызы башка кешегә сатып җибәрә. Әхәт Хафизов бу хакта соңыннан гына белгән. Кызы фатирны сатуын таный. В ходе проверки было установлено. Тикшерү барышында билгеле булганча, чыннан да аның Натан Рахлин урамындагы бу фатирны 2014 елда кызына сатуы мәгълүм булды. Әмма фатир өчен акча алмаган. Кыз белән кияү бабайга фатир алып бирергә шантырганнар, әмма вәгъдә үтәлгәнне көтеп 6 ел үтә. Вакытлыча үзләренең йортына пропискага да керттеләр ди Әхәт абый, әмма куышларына кертмиләр ди ул. Андрей Борисович! Кертмиләр дә, ачкыч та бирмиләр ничә вакыт варады бу. Хәзергә Әхәт абыйны бер әби йортка керткән. Яклау эзләп прокуратурага да язган бабай. Прокуратура вроде бы әйткәне долю здесь будет дип. Мне миңа доля кирәк түгел. Кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратында да бабайны беләләр булып чыкты. Сторонами правового спора. Хокукый бәхәс физик затлар арасында икән, мондый низакларны кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил хәл итми. Бу очракта нәкъ шулай. Безгә мөрәҗәгать итүченең кызына һәм киявенә дәгъвасы бар. Мондый вакытта эшне суд ярдәмендә генә хәл итеп була. Чарасызлыктан Әхәт абый җинаять эше кузгатуны сорап, хокук органнарына да мөрәҗәгать иткән, әмма Эчке эшләр бүлегендә аның гаризасын кире боралар, чөнки кызның гамәлләрендә җинаять билгеләрен күрмиләр. Инде ахыр чиктә бабай район прокуратурасына бара. Уголовное дело, которое возбудили. Җинаять эше кузгатылган иде, аны ни сәбәплеләр туктаттылар. Без хәзер шәһәр прокуратурасына шикаят әзерлибез, җинаять эшен кабат кузгатуны сорыйбыз. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без Әхәт Хафизовның кызына мөрәҗәгать иттек, әмма ул әтине яратам диюдән башка сүз әйтмәде. А почему он тогда на улице живет? Не знаю, спросите у него, пожалуйста. Я его очень люблю. Алайда кыз үзенең гамәлләрен прокуратурага аңлаткан булып чыкты. Анда менә нәрсә диделәр. Те деньги, которые были получены. Фатир сатудан кергән акчаларны хәзер яши торган йортларын ремонтлауга тоттык дип аңлаттылар. Алар үз гамәлләре белән Әхәт Хафизовның хокукларын бозуны кире какмый, һәм алар аңа 1 ел эчендә яңа фатир алып бирергә ышандыра. Әмма бабайның ул кадәр көтәргә чамасы юк диләр прокуратурада. Алар үз чиратында бабайга ярдәм итәргә әзер. Күптән түгел Әхәт абый белән сөйләшү булган. Ул әлегә уйларга вакыт сорады диләр. Нәрсә булса да үз кызы бит. Бабай әле дә аңа багышлап шигырьләр яза. Награды больше не надо. Об этом, дочка, знаешь ты. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.